Республиканың социаль учрежденияларында янгын куркынычсызлыгы буенча прокурор тикшерүләре нәтиҗәләрен хәбәр иттеләр. Тикшерүләр Башкортстанда булган фаҗигадан соң башланды. Анда берничә атна элек шәхси пансионатта янгын чыгып 11 кешенең гомере өзелгән иде. Татарстанда 7 шәхси өлкәннәр йортында 100дән артык хокук бозу очрагы теркәлгән. Хәзерге вакытта торак секторда куркынычсызлыкка аерым игътибар бирелә. Статистика күрсәткәнчә, нәкъ кышкы чорда янгыннар ешрак була, бигрәк тә яңа ел каникулларында. Шуңа күрә коткаручылар күчәйтелгән эш режимына күчте. Ведомство бәйрәм чаралары узатырган 1000 ярымга якын объектны Чыршы шәһәрчекләрен контрольдә тота. 10 гыйнварга кадәр республика территориясендә янгынга каршы махсус режим гамәлдә булачак. 1000 йортка 2251 меңнән артык янгын хәбәрчесе урнаштырылды. Шул сәбәптән Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевлы Минниханов инициативасы буенча дәүләт ярдәмендә мохтаҗ булган гражданнарның йортларына 158 мең датчик урнаштыру өчен 41 миллионнан артык акча бирелде.